Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы язучы, журналист, публицист Ойзирәк Гәрәева Акчура. Ойзирәк, исәнмесез? Исәнмесез. Ассаламу алейкум. Ойзирәк, бүгенге әңгәмәне иң беренче чиратта берникадәр сезнең тәрҗемәи хәлегездән башлыйсы килә. Сез һөнәрегез буенча журналист, шулай бит. Казан дәүләт университетын тәмамлагансыз. 2000 еллардан инде сез республиканың танылган гәҗитләрендә, журналларында мөхәррир булып эшләдегез. 2017 елдан әйтергә кирәк инде даими рәвештә Төркиядә яшисез. Менә тасвирлаганда шундый кыска гына биографик белешмәдән аның вакыйгалар күпме хис кичерешләр, табышлар, югалтулар булган шушы чор эчендә менә беренче чиратта сез үзегезне бүгенге көндә кем дип әле хис итәсез? Күбрәк журналистмысыз, язучымы? Ничек үзегезне менә күз алыйсыз? Мин Казан дәүләт университетының татар журналистика бүлеген бетердем, тамамладым. Һөнәрем буенча журналист. Әмма бала вакыттан ук менә шушы газетада эшләүче буларак хыялланган бер бала мин, чөнки минем хикәятләрем, әкиятләрем даими бала вакытта мәктәптә укыганда ук Сабантуйда һәм Ялкын журналында чыгып бара иде. Хәтта язучылардан шундый шигырь китаплары, үзләренең проза китапларын шушы конкурсларда, бәйгеләрдә җиңгән өчен җибәрәләр. Ул минем өчен бүләк итеп инде. Мин аларны хәзер дә саклыйм. Ул автографлы бүләкләр шундый. Бала вакыттан шушы иҗади дөньяга тартылып үскән кеше булам инде мин. Шуңа күрә хикәяләрне, повестларны, бәяннәрне ул күңелдән чыгып языла. Журналистика ул детальләр белән эшләнелә һәм хәтта минем журналистикам ул бераз фәннилеккә таба борылып бара, чөнки бигрәк тә Төркиягә киткәннән соң анда эзләнүләр. Ул эзләнүләргә нигезләнгән мәкаләләр. Эзләнүләр дигәндә тарихи эзләнүләр дә керә анда, публицистик эзләнүләр дә. Шуны әйтергә кирәк, теге журналистның карашы тормышка бер төрлерәк булырга мөмкин, язучы хисләр белән эшли. Журналистика ул вазгыятны менә үткәнендә чамалый, бүгенгесен, киләчәген карый. Менә шушы бер эш бер бөтен әйберне ул мәкаләләрендә бирергә тырышасың бигрәк тә инде. Язучы ул хискә, укучының хисенә тәэсир итәргә тырыша. Шуның өчен мин бераз икесе арасында дип әйтсәм булар инде. Икесе дә якын күңелемә. Менә сезнең әдәбиятка бигрәк тә матур әдәбиятка кирип китүегезгә этәргеч бирүчеләрнең берсе, ул да булса сезнең әниегез булгандыр. Белүемчә, ул менә шушы Актаныш район газетасының даими үз хәбәрчесе дә булган. Тәэсире булдымы, юкмы? Ул нидә булса бия бирә идеме әниегез сезнең менә иҗатыгызга? Әлбәттә бирә иде, чөнки ул нәкъ менә ул газеталарга, район газетасына мәкаләләр язып утыра иде, шушы төбәктәге авылдагы хәлләр турында, кешеләр турында, һәм бу миңа редакция дөньясын ачты. Газетачылык дөньясын ачты. Һәм аңа кызыгып та инде мин, аңа ияреп тә, аның тәэсирендә дә бу һөнәрне сайладым. Аннары безнең авыл бик шундый Актаныш районы Кашкын авылы, ул бик данлыклы авыл дип әйтим инде. Теге бераз мактану булса да, әмма шәхесләр белән горурланырга кирәк. Фарсил Абызиясетдиновның авылы ул. Фарсил Абызиясетдинов дип әйтүгә инде зур бер дөнья килә. Ул журналист, ул экономист, ул зур кеше, шәхесебез. Аннары бүгенге көндә шактый теге танылган язучыбыз бар, Айгөл Әхмәткәлиева. Ул безнең авыл кызы. Менә шушылай безнең Кашкын авылының шишмәсеннән дип әйтим инде. Бездә иҗади шәхесләр шундай тәрбияләнеп үсеп, хәзер инде менә милләткә хезмәт итәбез дип әйтә. Авылның шишмә сулары, шифалы шишмә сулары иҗатка этәргеч
Бермей қалмағандар. Менә білуімше, сіз ең актив ижат еткен шырығы журналист боларақ, ол 2000-ші еллардан башлап, шулай бит инде? Мен 2000-ші елларда Шәһри Қазан газетасына эшкә кердем, һәм ул вакытта Шәһри Казанның шул кадәр теге сияси, иҗтимагый газет буларак әле аякка баскан түгел, менә үзенең данын саклаган вакытта әле шул тарафта теге милли газет. Анда һәр вакыт милли җанлы кешеләр килә иде редакциягә. Галимнәр, язучылар бик күп. Һәм bu tecrübe, ул журналистика инде biraz хәзер, ул заманда журналистика biraz артта калды. Чөнки, мәсәлән, бер редакциядә 60-70 кеше эшләйде. Мин студент вакыты, хәзер аны күз алдына да китереп булмый. Аның Менә мин нәкъ шул соравымны авызымнан тартып алдыгыз диярлек. Инде 20 елдан артык вакыт узган, менә сез эшләгән чордан инде. Журналистик ул чордагы журналистика белән бүгенге чор арасында әйтүемчә менә аерма зурмы? Ул эчтәлектә чагыламы, ул формадамы һәм ул уңай якка үзгәрешләрме, әллә ничектер тискәре күренешләрдә дә күз алларга туры киләме? Һәр икесе дә бардыр. Уңайы да тискәресе дә бардыр дип әйтәм, әмма ул башка, бу башка дип әйтергә кирәктер. Чөнки ул заманның журналистикасында журналистларның 40-50 ел эшләгән журналистлар арасына килеп керү, ул бик зур тәҗрибә иде. Ягъни һәм аннары интернет дигән әйбер керде. Хәзер бөтенләй башка әйбер. Ул бит бөтенләй башка. Аны бер ни белән дә чагыштырып булмый, элекеге белән. Һәм аннары бит мин Шәһри Казаннан соң Интертат.ру электрон газетасында эшләдем. Ул Татарстанның беренче электрон газетасы. Ул үзе бер тәҗрибә иде. Анда редактор Туфан абыйның кызы Әлфия Туфановна, аның кул астында эшләдем. Һәм ул мине бөтенләй башка журналистика белән таныштырды. Ягъни без КФУда, Казан дәүләт университетында укыгандагы журналистика түгел, электрон, интернет журналистикасы. Без акырынап шул юнәлешкә кирип киткән беренчеләрдән булабыз дип әйтергә мөмкиндер инде. Беренче тәҗрибәселәр. Озира Гәрәеваның язучы буларак ныклап ачылуы һәм танылуы Төркиягә күченеп киткәч башланды дигән үзенең бер язмасында, бәяләмәсендә шагыйрь, якташыгыз Линар Шәйх, менә сез бу сүзләр белән килешәсезме? Әлбәттә килешәм дә, чөнки мин бераз журналистикадан бигрәк әдәби әйберләргә күчтем. Әмма аңа кадәр дә, мәсәлән, Шәһри Казанда эшләгән заманнардан бирле мин хикәяләремне бастырып килдем. Һәм хәтта үземне беренче китабымны да шул вакытларда чыгардым. Аннары Идел мөхшәрлыгында, мәсәлән, яшьләрнең катнашкан идем мин. Аннары башка шулай ук теге Казан утларында берничә тапкыр чыкканым булды. Бар иде ул вакытларда да. Әмма без теге журналистик эшчәнлек, журналистика ул үзенә суырып ала торган һәр көн, ул көндәлек эш. Конвейер дип әйтегез. Конвейер ул. Аннары минем бер вакыт бит инде бераз мин 7 еллап эшләдем Нәзәрәттә. Нәзәрәттә инде анда матбугат хезмәте, пресс-служба дип әйтәбез. Ул бөтенләй башка эш. Ул оештыру, административ, ул оештыру эшләреннән гыйбарәт бер вазифа иде. Шуңа күрә минем үзем күптәннән шөгыльләнәм кебек бу нәрсәгә инде. Язучылыкка таба барган юлым күптәннән кебек. Әмма менә шушылай ныграк ачылып китүем дөрес Төркия миңа тагын да тәэсир ясады. Менә сез яшьләр дип искә алдыгыз, яшь язучылар. Шуның нисбәтән тагын бер цитатыгызны китерим әле. Күбрәк үземнең яшемә якын каләм ияләрен укыйм, чөнки алар бүгенне яза һәм бу миңа кызык. Минем уйлавымча, өлкән шәхесләребезгә Тукай премиясе бирелгәндә, менә буларга да бирәсе, чөнки булар киләчәк буынга якынрак тора дигән сез бер язмагызда. Шундыйрак фикер чыгарга мөмкин бу цитатадан, ничектер бүгенге яшь буын каләм ияләренә игътибар җитеп бетми дигәнрәк фикер ята кебек сезнең сүзләрдә. Беләсезме, бәлки игътибар җитәдер дә. Кайбер вакытта нәрсәдер бәяләр өчен, матурлыгын күрер өчен читкәрәк китеп кара дигән бер гыйбарә бар бит. Менә мин читкәрәк киткәннән соң бу яшь буын дип әйтәлмим, урта буын инде булар. Урта буын инде. Шулык менә телгә алдыгыз Линар Шәйхның шундый шигырендә бер җөмләсе бар. Хәзер мин төгәл генә әйтмәсәм дә, шундый Казанда азан сүзе бар.
Qaza sözü de бар deyip. Qaza sözü de бар, azan sözü de бар. Yani qazan boş değil, hem qazanda şul hatli şu orta buğun yaş şairler var. Buladның, Fəninның, мен хәзер hər birisinin isimdə, aqlımda tutalmıyorum, әмі мен аларны тезіп кетіп, аларның шиғырларын оқимын. Һәм алар бүгінгі күнге қағылышы шул дәрежеде күчле шиғырлар язалар, һәр бір шиғырын бір роман етіп қабыл етәргә мөмкин. Бик фикерле егетләр, кызлар бар. Һәм мен үлкен шәхесләребезне бер дә кимсетергә теләмим. Аларның хезмәтен ничектер дәрәҗәсен төшергә теләмим. Әмма шушы шәхесләребез янында бу урта буынны да куяр вакыт. Буларны да күрер вакыт, күрү вакыты. Чөнки бу урта буын безнең киләчәк буынга якынрак. Заман ягыннан караган. Бу Зур буын 60 яшьләрдә булса, 70-ләрдә булса, яшь буынга 30-40 яшькә ераграк тора. Ә менә бу 40 яшьтәгеләр, 30 яшьтәгеләр, алар 20-30 яшьтәгеләргә якын тора. Бу миңа калса, бу шәхесләрне, бу яшь буынны күтәрү ул телгә дә тәэсир итү ягыннан, әдәбияткә дә һәм мәдәнияткә дә тәэсир итү ягыннан бу мәсьәләне бераз уйларга, фикерләргә кирәктер дип уйлыйм. Соңгы елларда безнең Татарстан хөкүмәте тарафыннан, Мәдәният министрлыгы тарафыннан һәм дә менә бу телләрне саклау һәм үстерү комитеты тарафыннан әдәбият юнәлешендә, проза, шигърият, балалар әдәбияты юнәлешендә төрле грантлар бирелә. Ягъни безнең язучыларыбызны иҗатка ниндидер матди яктан кызыксындыру бар. Менә бу матди кызыксындыру сезне мәсәлән иҗатчы буларак, каләм иясе буларак ул илһамландырамы, юкмы? Әлбәттә, илһамландыра. Чөнки мәсәлән мин читтә яшәүче бер татар баласы. Һәм мин бу бәйгеләрдә мәсәлән бик теләп катнашам. Шул комиссия ярдәмендә үткәрелгән бәйгеләрдә, чөнки минем язар әйтер сүзем бар. Һәм миңа бу сәбәп була. Менә шундый зур язучылар, урта буын язучылар, яшьрәкләр катнашкан шундый бер бәйге үтә. Син үзеңне шунда илһамыңны һәм каләмеңне сынап карау теләге уяна. Бу теге бераз этәргеч бирә. Этәргеч бирә, ягъни мотивация бар. Мотивация бирә. Әйе, мин аны матди ягында теге бөтенләй төшереп калдырасым килми. Шундырсын әйтеп сөйләргә кирәк. Теге һәр кешенең матди хәле шешек атып утырмый дип әйтергә дә мөмкин. Бу мотивация бирә. Һәм мин Аллага шөкер бу бәйгеләрдә катнашып үземнең теге әсәрләремә бәя ала алдым. Аллага шөкер дип әйтәм. Мәсәлән, Камал Лукман турында Төркиянең беренче нефтчесе татар булган, инженер, югары белемле. Дөнья күләмендә конференциялар үткәрә торган булган. Бу 20нчы еллардан башлап, 20нчы елларда һәм Төркиядә иң беренче нефтне тапкан кешеләр исемлегендә мин үзем ул фәнни эшләрне укыдым Төркиянең, иң беренче bir номер белән Камал Лукман татар һәм шушы татар кешесе бит Төркиянең татар нефт өлкәсенә зур өлеш керткән югары белемле инженер дип карыйбыз икән. Шул ук вакытта аны өйрәнә башлагачтан никадәр татар баласына шул вакытларда һәм татарларга эш табырга ярдәм иткән. Матди ярдәм булып тора бит инде эш табырга. Һәм аның турында истәлекләрен уртаклашкан татарлар әйтәләр инде, ул үзе дә әйтә, куядыр анда 300дән артык татарны мин эшкә урнаштырдым инде дип. Хәзер инде менә шул йөзләп әйтәләр теге. Унлап кына да түгел. Аның хәтле татар җанлы кеше булган. Мин моның турында повесть яздым, бәян яздым. Һәм Казан утларына юлладым, һәм ул анда урын алды. Хәзер инде İkinci урын алды, birinci урын берәүгә дә бирелмәде, икенче урында лайык булды. Шулай итеп бу комиссия һәм Казан утлары һәм язучылар берлеге бергәләшеп оештырган конкурсларда, бәйгеләрдә мин үземнең җиңүләрем белән теге бик горурланам, чөнки мин анда шушы читтә яшәгән татарларыбызны күрсәтә алдым. Менә бәйге дигәннән сезнең бит әле каләмегез нәшрлаған тагын бер юнәлеш драматургия. Ялгышмасам 2009 елда Яңа татар пьесасы конкурсында сезнең әнине төшемдә күрдемме? Әсәрегез икенче урынга лаек булган. Әйтегез әле менә бу драма әсәре ул ничектә булса театр режиссерларында бераз кызыксыну уята алдымы, юкмы, нидер тәкъдимнәр булдымы, юкмы аны сәхнәләштерү буенча һәм бу жанрда әле сезнең иҗат куәсегез бармы, юкмы? Бу драматургия ул язу
Ул теге хикияләр, повестлар язуга караганда айрым жанр. Аны теге үйрәнү, аны театрда булу, аны артистлар белән аралашу сорый торган жанр ул. Теге бер әсәр, берничә әсәр яздым да, мин театрларда куелып кирип киттем дип генә әйбер, ул бер хыялый гына бер әйбердер инде. Шуңа күрә мин бу эшкә әле теге ныклап кирип китә алдым дип үземне әйтә алмыйм. Әмма менә шушы фәнни документаль повестлар юнәлешенә мин күбрәк үземне багышларга тырышам. Чөнки бу яктан караганда мин үземнең журналистлык әзерлегем бар. Һәм шуңа күрә мин күбрәк документаль әсәрләр язу белән шөгыльләнәм бүгенге көндә. Әлбәттә, бик шат булыр идем, ниндидер бер пьесам сәхнәгә менсә, ул пьесамны инде минем кайберәүләрдән бик уңай фикерләр ишеткәнем булды заманында, хәзер инде берникадәр вакыт узды. Бәлки мәләне киләчәк буын режиссерлар бәлким казып чыгарлар, чөнки бит ул пьесалар бар, аларның ничектер өстәлләрендә саклана инде. Беләсезме ничек? Менә бу мин хәзер документаль фильмнар эшләнүен телим. Менә шушы документаль повестларым буенча. Чөнки мәсәлән, Агай дигән бер әсәремне яздым мин. Ул Гәҗитлек исеме белән басылды Казан утларында. 4-5 ел үтте инде менә аңа хәзер. Ул бөек ватан сугышы вакытында безнең әсирләребез төрле сәбәпләр аркасында калган читилләрдә дә. Ягъни бик авыр хәлләрдә калганнар. Һәм алар шушы Төркиядә татар авылында яшәгәннәр. Һәм ничек яшәгәннәр, ничек кайтканнар алар, кайта алганнармы? Бу бик авыр катлаулы язмышлар анда. Мин буларны яздым, һәм ул зур шундый резонанс тудырды дип әйтим инде. Бик күпләр миңа хәзер дә килеп, әле менә яз көне булды кырылтай, Акалфа кырылтай булды татар хатын кызларны. Шунда бер апай килеп, балам, мин синең ул Гәҗитлек әсәреңне 20 тапкыр укыдым дип, минем күземә шулай әйтеп җылы-җылы әйтте. Аннан башкалар да без аны шул кадәр яратып укыдык дип Казан утларына басылды ул. Ягъни сугыш темасы менә һәрбер язмышка үзенең изен салган. Ул сугыш темасы бик авыр. Теге әйтеп булмый, менә монда безнекеләр, монда сезнекеләр дигән әйбер белән генә түгел. Анда бик кыен, теге заманда да, бу заманда да сугыш бик авыр әйбер, бик зур афәт. Менә шул афәтне инде мин чагылдырырга тырыштым ул әсәрдә. Шулай итеп, әмма ул да документальлеккә нигезләнгән. Ягъни әдәби әсәр булса да, ягъни мәсәлән Казан әүлиясе, бөтенләй башка тема повест. Истанбулда хәтта Истанбул әүлияләре дигән энциклопедиягә кергән безнең Казан әүлиясе булган. Ул 50нче елларда дин һәм фән бергә булырга тиеш диеп өйрәткән. Ягъни дин генә түгел, фән булырга тиеш янында дип. Бик дәрәҗәле шундый кеше булган хәзрәт. Һәм Абдулгазиз Бикини һәм ул югары уку йортында укучы студентларны вәгазы кайтырган. Һәм югары уку йорты студентлары дигәндә математиклар, филологлар гына түгел, менә шулай инженерлар, түгел фән. Шулар бер-бер артлы моның шәкертләре булганнар. Аннар Төркиянең зур дәрәҗәле вазифаларын башкарганнар. Премьер-министр Ирбакан, ана Ирбаканнан соң менә бүгенге президент та. Ягъни менә шушы аннары шылбыр киткән. Бу хәзер шул дәрәҗәдә Төркиянең дини һәм шушы сияси эшлекләренә шул дәрәҗәдә ничек дип әйтәләр, йогынты ясаган. Без бит аның турында белмибез дә. Казан әүлиясе. Заманында аның әтисе Казанда 30 ничә бүлмәле мәдрәсәсе булган. Без менә мәсәлән Солтановлар нәселеннән алар. Менә ул без белгән мондагы Солтановлар нәселеннәме, тегендәге башка нәселме ул? Әле аны тоташтырып бетерәсе бар, әле архивларны тагын да тикшереп бетә. Шушы Төркиядә Солтановлар нәселе аның хәтле зур эшләр башкарган шәхесләр. Анда менә Төркиядә 4-5 кешене атап үтәргә мөмкин, билгеле. Ягъни безнең татарлар аның кадәр теге зыялы, фәнни, дини Төркиянең кайсы тармагын алсаң да татарны казып чыгаралар. Казып чыгарасың, Азира әйтегез, менә бу юнәлешкә кирип китәргә
Türkiye'de bizning татар muhacirlerinin yazmışın, tarixin öğrenirge, татар izlerin öğrenirge sizge nerse tergeç buldu, nerse sebepçi buldu kıskaça gana bu yönelişke kirip gitu tarihi nerse bilen beyli? Nijik buldu ol? Mine min kilgen vakitlarda min Türkiye muhacirleri ailesine kildim. Min şındırısını etkende bir ettiğinde tesir etti. Benim koynanam Tatarşası yaşayıp otura. Yevsabetin ol Türkiye'de tuğu bisken. Anın babaları, enileri kilgen. Erim Tatarşa bile, tuğanlar Tatarşa anlay. Anın kardeşi, tuğanları alar. Kırık hüyük avuluna negez salgan Tatarlar. Türkiye'de bugün günde altılap Tatar avulu var. Tatarlar negez salgan indi. Hazır premeşler pişireler. Kuş dilim pişireler. Anın kadar temin ettim. Eye. Men qarab oturam. Kuş dilim pişire bilesizmi dilem. Bilem men aytam, ayda birgele pişire. Tiglerin kuş dili tağında demlirek çıga. Çünkü alar şul hatli ilikige ebilerinden öğrenip qalganlar. Tradisiyalары. Eye, şul hatli. Eye, şul hatli mena tege yakın hem жылы buldu. Anlar alar birge aralaşırga ana uraza beyramlarında, kurban beyramlarında jılı buturalar. Şunda ilikige Tatar hasret jırları dip eyteler, yani sağınu jırları dip eyteler. İlikige bizning jırlarını jırlaylar, özleri çıgargan jırlarını, tuğan til kiyine de jırlarga mümkünler, tuğan tilini hem hikayetlerini silirler. Bular bitindi ilikige muhacirlerini kurip kalgan buğun. Hem bular ağzından şunday gıybretli, şunday iştelikli neler çığa, hikayetler çığa, biz bunu işitkenimiz de yok bitindi. Min jurnalist bularak da hem şulayık dege Tatar kişisi bularak milli hislerini, niçin indi bularını yazmışsın. Niçin bunda jurnalist bularak bir taraf kalasın, hem özün milli canlı kişi bularak bularga bir taraf kalıp da bulmay. Bularını kim yaza? Yani Tatarstan'dan mahsus kelgen kişi bir-iki gün turur. Bunday muhitke ol kire alama? Elana ışanıp jeteler mi bu kişiler? Ana kiritmesке de mümkünler bu muhitke. Emin anda kilim bulup düştüm. Allah'a şükür hem anda tuğanlarım şul hatli eybet yaxşı köngüllü kişiler bulup çıktı. Hem Tatar ağullarına biz yürüyüz. Yerim bilen de tuğanları biz bilen de bütün Tatar ağulları degende o zirek bilumşe bizning muhacirler kübrek Tatar avullarına urnaşkanlar ya bulmasa özleri avulga negiz salganlar. Buna hikmet ide, bana nerse bilen anlatırga mümkün. Şehirlerge bir küplep düşünmegen biteli. Ul şırda da beytek. 20. asır başlarında, 19. asır ozağında küşingen birinci imigrasiya şırın isk alsak mesela. Ey, alarının küşünüleri şu küplep küşünü deb eyteyim. Ana kadar da bizning Tatarlar Türkiye her vaat yürgenler, hoş kılganlar, sevde işleri bulgan, ul tarixha kirgen eybirler. Emine tege küplep küşünüler, mesela 1895 yıllarda başlangan ol, bügülme iyesi deb eytebіз енді бүгілме iyesinden ул tarixta arxivda da var, mında arxivlarda var. 300 neçe kişinin isimligi var Türkiye'ye giderge. 300 neçe kişi degende eytirge gerek bir kişi bir gaile başlığı bolsa anda 4-5 kişi sizlerge gerek. Anda şundan da anda grafiki da var. 5-6 kişi. 4-5 kişi. Ortaşa 4-5 kişi degende 300 kişi 1000'ge yakın degen kişi. Başta bularga ruhsat eteler giteler. Anları tağın 1000'lep kişi jıyla. Alarga yine ruhsat etilmeye. Ansayında ol tarihi bireyber. Hem bular bitinde bu 300 kişi bir yılı çıkıp gitmegende. 15'i çıkıp gitken, 20'si çıkıp gitken, 40'ı çıkkan. Yani onlar ayrım türkümler bulup da çıkkanlar. Hem bularının maksatı bundan çıkıp gitkende ol ağır hal degende alar dinni saklarga tilegenler. Çünkü İnkılap, revolüsiya bulasın, alar unar yılaldan bu yürgen, mağlumat kilyen, 5'er yılaldan. Bunda revolüsyonerler bulaşak, inkılap bulaşak. Anları soňgy bu inkılapga kadargiler Kur'an'ı özgerteşekler degen informasiya tarala, halk arasında mağlumat tarala. Anları hatta şunday sebeplerini okudum. Kazanda Burnoy meşiti yabılgan, bütün oğulda meşitlerini yağı bitireşekler. Biz özümüzün dinimizden itebiz, nesilimizni yugaltabız, musulmanlıktan yugaltabız deyip kurkuğa kalganlar.
dini әйберләр булганнар. Күчүп китәргә бер этәргеш инде. Бик зур этәргеш булган. Икенчедән, теге авылныклар инде дигәндә инде. Һәм алар тегенә барганнан соң да аңлап эш иткәннәр. Акыллы, бик акыллы эш иткәннәр. Аларга Истанбулдан да җир күрсәткәннәр. Аларга Иске шәһәрнең үзеннән дә җир күрсәткәннәр. Без бу шәһәрләргә урнашсак, монда узакламый советлар килеп җитәчәк. Яки янда революционерлар, яки янда без һәм бу шәһәр, мәсәлән, шулай бабайларны хәтта укыдым мин, бу шәһәргә килүче күп, килгән киткән күп. Без монда татарлыгыбызны да калмаячак. Без монда балаларыбызны югалтабыз, без монда динне югалтабыз. Безгә җир кирәк. Ягъни шул сәбәптә алар җир кирәк дигәннәр, җир булсын дигәннәр. Аннары бит авыл кешеләргә аларга чыннан да җир кирәк. Нитәргә теге күбесенең һөнәре җир белән бәйле. Игенчелек, терлекчелек, алар бит шул эштә эшләгән. Игенчелек, терлекчелек һәм шушы авыллар кырулары менә bir гасырдан артык вакыт узганнан соң да бу авылларның яшәүе һәм шушы алар бит мәсәлән Иске шәһәргә якын җирдә бер авыл кырганнар. Тагын Төркиянең башка җирдән, мәсәлән, башка җирләрендә әйткән. Һәм бу авыллар үзара элемтәдә торганнар, үзара бала теге өйләндергәннәр, малайларын өйләндергәннәр, кызларын кияүгә биргәннәр. Һәм татарлар шулай итеп бер-берсен саклаганнар. Менә ялгышмасам, сезнең язмаларда да бар, ул 1970 елларда Төркиядә 7-8 татар авылы барлыгы билгеле булган. Бүгенге көндә менә бу авылларның әйтик үзенчәлеге, эчтәлеге нидән гыйбарәт? Ни дәрәҗәдә аларда менә татар мөхите, безнең гореф гадәтләребез, телебез ни дәрәҗәдә саклана? Теге буны истә тотарга кирәк, бу чит ил. Башка ел. Башка дәүләт. Башка дәүләт. Монда кануннар башка, башка менталитет. Әмма шушы авыл булып уйышу татарлык менталитетын барыбер сакларга ярдәм иткән аларга. Һәм бүгенге көндә әлбәттә бездә күп авыллар ул кадәр түгел көчле бай авыллар дип әйтмәс иде мин. Карамастан бу авылларда кайталар, яшиләр. Ныклы авыллар дип әйтә алам, мәсәлән, Бүкрөдәлек авылын әйтә алам. Аннары Гырсу авылы бар. Гырсу авылында йөзем җитештерәләр. Анда эш бар. Зур әйберләр. Мәсәлән, без үзебез Иске шәһәргә якын 70 километр чакрымда Кырыхыек авылына кайтып йөрибез. Кырыхыек авылыннан чыккан кешеләр күбесе Иске шәһәргә урнашкан. Бүгенге көндә Иске шәһәр татар җәмгыятьләрен җитәклиләр алар. Эшләрне алып баралар. Бүтән Иске шәһәргә килгән татарлар белән очрашалар, аралашалар. Аларга хезмәт күрсәтәләр. Шундырысын әйткәндә, булар бит шул татар авылларыннан чыккан кешеләр. Шуңа күрә бу авылларда мәсәлән Кырыхыек сабантуйлар үтә. Башка авылларда да үткән ул теге кайбер елны бу авылда, икенчесендә бу авылда Ураза Курбан бәйрәмнәрендә бүтән балаларын кайта, оныклары кайта. Мәсәлән, анда моның хәтле балалар әлбәттә инде теге телләр төрекчә ачылган инде, хәзер инде төрекчәгә күбрәк үзләре мәшәлән авышканы. Әмма ул бала инде өстәлдән кыш телен эзли. Белә ул, чөнки авылга кайткачтан әби бабасында монда туганнарында монда бер кыш теле булмыйча калмый. Анар шей сырыйлар алар, тик су сорамыйлар төрекләр кебек дип әйтимсең инде. Шундый үзенчәлекләр. Һәм алар менә шулай җыелышканда бар. Аннары мин мәсәлән бу мәдәният темасына бурылып Бирүзә йорт дигән бер әсәр яздым үткән елны. Ул да күбрәк документальрәк булып чыкты. Бер төркем татарлар, мухаҗирләр, татарлар дигән авылга нигез салалар. Әмма аның исемен рәсми Госманлы архивында, документларда Хамитабад дип кушалар. Солтанга якын әйберләр белән, исемнәр белән. 1900 елда 37 гаилә, татар гаиләсе була. Мәсәлән, аның тарихын өйрәнгәндә күрдем. Татар кешеләре бу тау итәгендә һәм урманлык тегендә шундый җиргә урнашканнар. Шунда мулла кеше һәм башка килгән ирләр шушы татар мәчетен салалар. Бура-бурап салалар. Таш белән түгел, агач урманнан ташып, бура-бурап татар мәчетен, агач мәчетен салалар. 50нче елларга хәтлешән ул мәчет, аннары тузган инде. Анда аннары яңа мәчет. Бүгенге көндә инде анда менә татарлар биткән инде, анда йөрекләр дип әйтәләр инде.
Türklәрнең инде шундый бер өлеше дип әйтим, инде төркмәннәрнең элекеге килгәннәр. Алар күбрәк урнашкан җир булган, шуңа күрә бу авылдан Әфәнде күпере авылына күбрәк күчкән. Әфәнде күперен башка татарлар салган. Үзерәк менә әйтегез әле. Татарларга ни дәрәҗәдә менә ассимиляция яный? Татарларга татар буларак, милләт буларак бетү куркыныч. Менә дөресен әйткәндә, менә әйтәләр, алар Россиядә татар теленә, рус теле ни дәрәҗәдә тәэсир итсә, Төркиядә татар теленә төрек теле шундый ук дәрәҗәдә дәүләт теле буларак тәэсир итә. Шулай бит инде барбыр. Төрекләшү процессы. Аннан соң бит әле безнең монда татарлар һәм руслардан аермалы буларак, тегендә бит төрекләр һәм татарлар, алар төрки халык беренчедән бик якын бер-берсенә, һәм диннәребез уртак. Менә бу уртаклык та аларны тизрәк ассимиляциягә бирештермәсме? Әлбәттә, бу мәсьәлә минем теге ирем дә шушы татар иҗтимагый теге җәмгыять эшләрендә шөгыльләнгән кеше буларак, инде ул бу сорауны кузгалганда әйтә, инде ул чәйгә сөтне кушкан ничек тиз генә эчәсең, сөтне салып эчәсең, шуның кебек ди. Монда да татарлар, төрекләр белән аның хәтле якын ди, дин ягыннан, тел ягыннан һәм башка мәдәният ягыннан. Шуңа күрә аларның ораллашуы, аларның бер-берсенә ассимиляциясе бик тиз була торган әйбер ул. Шуңа күрә менә шушы 5нче буынның татарча синең сөйләшкәнеңне, әмма русча сүзләр кыстырмыйчарак, инде татарча авылча итеп сөйләшсә, алар сине рәхәтләнеп аңлыйлар. Һәм сиңа алар җавап та бирергә мөмкиннәр. Менә күбесе татарчаны аннары бу 90нчы елларда әйберләр ачылганнан соң, шикләр ачылган, киридән өйрәнгәннәр. Димәк, онытмаган татарлык мәсьәләсе. Менә бүгенге көндә Төркиядә дип әйтик, татар телен саклап калуда нинди инструментлар бар, нинди инструментлар эшли бүгенге көндә реаль? Булар тик гаилә генәме, әллә иҗтимагый оешмалар да катнашамы бу эшкә? Бу эшкә минем күз аллавым дип кенә түгел, менә күзәтүләремнән чыгып әйтәм. Төркиядә җәмгыятьләр бар, татар җәмгыятьләре. Аннары икенчедән Төркиядә закон бар, канун бар. Шушылай бер төркем кеше килеп, без үзебезнең телебездә укытырга телибез икән, мәктәп ачасыбыз килә икән. Ягъни якшәмә мәктәбе дигәнме? Юк, мөмкин, мәктәп ачарга мөмкин. Әйе, мөмкин. Әмма безнең татарлар аңа бик бармыйлар. Чөнки алар белмим. Ул бәлки элекләрдә анда ихтыяж юк кебек тоеладыр инде элекләр өчен. Яңа килгәннәр әле аны аңлап җиткермиләр күрәсең. Югыйсә, мәсәлән, хәзерге мухаҗирлыкны дип әйтимме инде, хәзерге килүчеләрне күчкәннәрне карасак, рус мәктәпләре ачыла. Әйе. Шәһәр рус мәктәбе ачылды диңгез буенда шәһәрләрдә. Рус мәктәбе, ни өчендер безнең татарлар бу яктан яңа килгәннәрдә ул хәтле активлык, пассив. Бәлки төрекчәне өйрәнсен дип уйлыйлардыр балалары, инглизчәне өйрәнсен дип уйлыйлардыр. Төрекләр бит ала үзләре дә чит телләрне күп өйрәнәләр. Инглизчәгә бик каталар өйрәнәләр, алманчаны өйрәнәләр. Чөнки аларның күбесе шул илләрдә, Европа илләренә эшли. Балалары шунда туган, алар кайтып китеп йөриләр, әмма аларның чит телләрне белү әйбере куелган. Һәм бәлки безнең килгәннәр дә татарчаны без булай да беләбез. Бәлки бу илдә монда бар безнеке уртак, ислам дине. Ягъни алар да ниндидер шундый турсын әйткәндә курку хиссе юк, без эреп юкка чыгарбыз. Әйе, курку хиссе юк ахыры. Элекләр үзләрен саклаганнар авыл буларак. Һәм элекләр дә әлбәттә төрек мәктәпләрендә, авылда төрек мәктәпләрендә укыганнар. Һәм аларга инде теге безнең теге русча акцент булса, мәсәлән, бераз итеп торабыз бит, кыйынсынып. Аларда да андый әйберләр булган. Кыйынсыну. Әйе, әмма аларның теге мөхит, татарлык мөхите булганга күрә, авылда ниде, шул ук Иске шәһәрдә, Истанбулда андый мөхитне тудыра алганга күрә, алар татарлыкларын саклап яшәгәннәр. Бәлки хәзергеләрдә андый мөхит безнең бар дип уйлыйлардыр. Менә бездә бит инде Россиядә 10 елдан 10 елга анда һичюгы халык саны исәпкә алалар. Менә мондый процесс бармы, ул Төркиядә юкмы, һәм без татарларны санын ничек итеп белә алабыз Төркия Республикасында яшәүчеләрнең? Чөнки
Türkiye'de şunday kanun var, Türkiye'de yaşayanlar bütünse Türkler. Yani elbette millet bularak türlü millet yaşı deyip sanırlar, ama Türk anda halk. Şuna göre nindidir bir tege bugünkü günde mine şunun hadli 1000 kişi yaşıyor deyip eyti almayayım. Mesela eski şehirde egeler eytilerin 20-30 min deyip eytileri. Ama hazır indi bütün başka sanlar. Onları min elekerek mınday fenni işlerini, Türkçe yazılan fenni işlerini aktarganda, dokumentlarını aktarganda onday sonlar çığa ol, yakınçası. Mesela Türkiye'nin Anadolu yerlerine 10 mindən artık Kazan Tatarı ayak bastı deyim. Anda bir teletigi kilgenler arasında Kırım Tatarları köp. Alarını da birge kuşup jibergenler. Çünkü biznikiler Kırım aşağıda kilgenler. Onun için tigi bir tügelgenen sonuna min itkenim yok. Bulmay. Onları Türkiye'ye Tatarlarının muhacirliği Turu Kazan tarafından da bulgan, Tatarstan yerlerine. Mine bugülme iyesinde. Bulgan, bizning muhacirler ul vaqtda şöp etkenler Kıtay tarafına da. Ul taraftan urap Türkiye'ye ilinci yıllarda kelgenler. Şuna göre anda üzlüksüz mında yetege kuşunurlar bulup tura. Tatar edebiyatı ne derecede ihtiyaç var Türkiye'de? Ne derecede bizim yazıcılar Türk diline tercüme edilgen hem o kitaplarını görgen mümkün mü yok mu? Hem elinde kübrek bizning Tatarstan'da tercüme edilip Türkçe'ye o kitaplar Türkiye'ye varıp irşemiyor. Hem de edebiyatın olması ne derecede? Min etmeseydim Türk alimleri tikine oturadıp. Olar şul hadli Türkiye tarafından alim ulemeleri tarafından deyip eytim hatta Tatar medeniyeti, Tatar tarihi, Tatar edebiyeti bilen kızıksını güçlü. Mesela benim üzüme de koyurvatı hiç bilmeyen Türk studentları yaza. Siz bizge mine şuşunda Tatarca sözlerin tercüme edirge buluşmazsız mı? Min şuşu Taci Gizet boyunca mağında, Kerim Tünçerin boyunca mı bir fenni iş yazam. Minan asırlarını Türkçe tercüme etem. Ama mine vanda şunday sözler var, bir nindi sözlükten tabi bulmayı. Min sırraşam, sizin jetekçiğiz deyim. Ol alar ayteleri mine şunday Türk alimi, şunday o koşandır Kazanğa baran, ol elekege bizning mine muhacirler degende bizning bitel alimlerimiz ziyalı kişiler katlamında gitken Türkiye'ye. Alar bir küp Türkologiyaga negiz salan kişiler Türkiye'de. Alarның okuşularına kuşken bu Tatar tarihi edebiyatı bilen kızıksınımayı bir. Anda da bir buğun barlığa kelgen dip eytim indi. Bu nispetten bir sitatınızdan okup giteyim hele. Bugünkü günde Türkiye'nin yukarı oku yurtlarında disteden artık Tatar galime işley. Alar şit ilde mügallim, fenni hizmetkar bolarak kariyeralarını üstürüp hem şul yolda Tatarlıkны, Tatar edebiyatın tarihin tanıtığa hizmet iteler. Mine kimler ol galimler, bu Tatar galimleri, onlar mine şuşu muhacirler buğununla melleyinde, onlar arasında buğun Kazan'dan kuşup kilgen bizim buğun yaş buğun galimleri bizde var mı? Kimler alar? Bular yaş buğun deyip eydik. Şağıştırmaşı. Bular hiç güne de elik gitkenlerden tügül. Bular yukarı bilimini Türkiye'de alganlar. Mene şu 90-cı yıllardansın gitkenler. Hem bugünkü günde de alar kariyeralarda basqışında yukarıga minip profesör, doktor, profesör derecelerine erişken bizning milletteşlerimiz. Min alar için bik sinem hem bik gururlanam. Sonra kitap başlasam birisinin ismini düşürüp kaldırgan mümkün mü neye? Yani onlar bugünkü günde Türkiye'nin şu fen ülkesinde isimleri bilgili şahıslar. Şuluktaki tarih yönelişinde mesela İlyas Kamalov var. Onları Tatar edebiyatı hem başka yönelişlerde mesela Remili Yarulina var, Şulpan Zaripovич'in var, Asu Kamaliyeva var. Şipşista Tatar familyalı isimli galimler. Hem bu bir katlam şuşu hem ne diyeyim Allah yerden birsin alarga bu işlerinde minalarının da studentlarının işleri bilen tanışırga turu kile. Yeki alar özleri haberge çıgalar. Şipşista Türkler diyeyim minde studentlara nindidir bizning yazıcılarının tom kitaplarını tercüme ettiler. Fenni işler için, doktorluk yazar için. Eli bulardan tış mine küpten tügülgene benim kuluma kirdim.
Өзі Түркияда yaşayan ғалим, Черкес milletinden Черкесінде татар қатын қызларын үйренген. Kitabını aldım da ensiklopediya indi mene tatar xatınları medresede okuyan, medresede okutkan, şundaydı inqilab qazı bizning Muxlisa bubilar ham boshqalar. Alarning biografiya, alarning fotoları tarihi, alar nindi xizmat qo'yganlar millet için. Bu tigi bir örnek tatar xatınlarının, xanımlarının, tutaşlarının bir örnek kitabın işen. Şuşun hadli qanlıqta Türkçe kitap. Yani bizning millet bilen qiziqsanalar, bizning millet turunda yazalar. Mene şuluq meselen bizning indi 20-ci yüz başında immigrasiyaga ketken Gayaz İshaqiylar, Sadri Maqsudilar. Mene biz olar bilen ondağı tatarlar olarını ni derecede bile hem gururluk hissi yaşayım ya olarda. Yusuf Akşuralarını bileler. Hem elbette men bileler deb aytkanda bir tigi bazarga kirip sıragan tigi nindidir Türklerden belki cevap beremezke mümkün. Ama mene fen ülkede, edebiyat ülkesinde bu şahıslar bilgili şahıslar. Çünkü onlar hem Tatar halkına hizmet koyganlar, hem Türk halkına hem umumen Türkilik için hizmet koyganlar, Türkologiya için deb aytganda, türlü yönelişlerde indi. Hem bu şahıslarının hizmeti alarının şakirtlerinde devam etti. Hem şuna göre alar unutulmuyorlar deb aytım indi. Ne diyeyim, bu şahıslarını bizge de unutturmasga gerek. Yani mesela Türkler unutamı, unutmayımı deyip gine oturga yaramay. Çünkü bularning öğrenilmegen bir köp eserleri var hali. Qozonga koytarılmagan, Tatarstanga koytarılmagan bir köp hizmetleri var. Menen meselen ешқына şuşu yazmalarım, makalelerim, nelerim çıkkaçtında, eserlerim çıkkaçtında mena sosyal şilterlerden bizning de tuğanlar Türkiye'de yaşagan bit. Mene aların injik tabıyık. Nerse degen müracaatlar bir köp kele. Bu nisbetten sorağım var. Mene 1990-cı yıllarda, 80-ci yılların ahırında bu timir perdeler aytganda şeklerde açılgandan soň Yalışmasam bir Türk'üm, Türkiye'de yaşayışı bizim milletleşlerimiz özlerinin tarihi vatanlarına qaytıp, tuğanları bilen görüşürge mümkünlükler tudu, seyahat etip, onlar ekskursiya formasında mında kildiler. Mene əli bugünkü günde de Türkiye'de yaşayışı ülkenirek bu milletleşlerimiz arasında əli vatanın görmegen hem vatanına qaytı hissi, guru hissi Tilegi bilen yanıp yaşayan milletleşlerimiz var mı bizim? Var. Qaytıp görür idim. Mine şunda bitmeydim babalarımның anda negizi deyip. Bik nık tililer. Hatta qaytkanları da qabat qaytırga tili. Çünkü onlar indi özlerinin hatta nesillerinin şubuk işlerinde tabi bitirgenler. Qoysa oldan çıkıp gitkenler. Hatta tuğanlarını tapmasalar da bilgili qoysa oğlu ikenin bileler. Çünkü Türklerinin umumi bir şeceresi deb aytayım men devlet tarafından işlengen. Qozondan ketkenlerinin şeceresi şulay başlana. Mesela anda Abdullah Babay Qozon deb yazılgan. Ona kadargi yok. Yani mine aların şecereleri eytirsin Türkiye'de başlanan gibi. Hem onlar dağına anları ilgiri oldağı babayların, ebilerin tobarga bik tırışalar, bik tililer. Qozonga koytırga da bik tililer. Hatta bizning şunday bir xiyalımız var idi. Bu Covid'lar başlanıp gitti. Pandemiyası aldından şuşulay muhacirler yolu boylap maşinalarda koytırga tilegen idi. Hatta bir türgüm şulay tatarlar bizde koytabız, mine şulay jiyılıp koytabız diye. Şunday xiyal bilen etip ekskursiya koytırga tilegen idi. Anday eberler uyuşturulsa, mesela olarga bik zor bir tergiş yerden bolar. Çünkü eytip bulmuyor. Aların bütünüsü de bugünkü günde boy kişiler tügül. Alar bizning sizning kebek şulay yok şehirde adi haylerdi. Alarның tege turmuş eyberleri tege turmuşlarını alıp baralar eybet. Emme alar Qozonda qoya tuqtalarga bilmeske mümkünler.
bir kişi uzatып yürürge керек. Менә андый мәсьәләләр бар. YouTube kanalыгыз бар һәм сез шушы канал аша Төркиядә яшәүче татарлар белән даими аралашып, үзегезнең әсәрләрегезне, хикәяләрегезне аларга укыйсыз, алар белән татарча аралашасыз. Менә бу форматка ни дәрәҗәдә ихтыяҗ зур Төркиядә яшәүче татарлар арасында? Türkiye Tatarları alар Latin grafikasında. Алар теге кириллицада язылганы аңлап, әмма өйрәнгәннәре бар. Чөнки татарлыкка тартылып, өйрәнгәннәр махсус укыйлар, интернетны ачалар, татар хәбәрләрен, шушы мәсәлән, сезнең каналны дип әйтим, ТНВны карап утыралар, укыйлар, татар газетларын ачып укыйлар, үзләренең бабалары турында табарга тырышалар нәрсәләрдер. Бу кызыксыну бар. Әмма кирилл хәрефләрен өйрәнеп бетмәгәнгә күрә, мәсәлән, алар сөйләмне аңлыйлар. Bu kanalını, men YouTube kanalımını şunun için ettim. Çünkü men anda alarga kagılışlı yazmalarını, hikayelerini de koyam bitinde. Alar da bilsin deyip. Alar tanıybız diler, anlıybız diler. Tatarça matur etip sileşken kişini biz anlıybız rahatlayım. Ama Kozan'dan diler kileler koyurbatta. Biz onları bütün yollamayız diler. Çünkü Tatarça yarım yurtu sileşirler. Biz onu anlamıyoruz. Niye olay deyip yaşarlarsan ağlar? İki söz Tatarça, iki sözlerin anlamıyoruz diler şuna göre. Türkiye'ye gelgende, Türkiye Tatarlar bilen aralaşkanda matur edip Tatarça söyleşseniz, ağlar anlayırlar. Hem bu YouTube kanalında da meninde Миңа яза башладылар, шулай социаль челтерлерден яза. Үзем күргәндә без тыңладык, ниттек дип. Һәм ул Төркия татарлары өчен генә түгел, хәтта Россиянең башка төбәкләрендә яшәгән татарлар миңа шундый фикерләрен әйтеп, сорауларын биреп, шундый бер илемдә әйберне әйләнде. YouTube каналы бу арада теге мин берәр әсәр язарга утырсам, аның активлыгы кими. Elbette. Әзер әйберне укып куярга була. Әмма бит әле әзерләгәнче күпмедер вакыт үтә. Шуңа карамастан, менә ул YouTube каналымны үзем белгәнчә ачтым, үзем белгәнчә эшлим. Аңа карамастан да әле ул шундый бер кызыксыну уятты. Хәтта менә шул әйтеп үттем инде, кырылтайга килгәннәр дә миңа, сез шулмы, сезнең YouTube каналынан без шуны тыңладык, шулай, каян китабыгызны алыйк дип, миңа мөрәҗәгать иттеләр инде. Вазира, бик зур рәхмәт сезгә, эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Шуннан да менә сез Төркиядә яшәүче милләттәшләребез белән башка төбәкләрдә, башка республикаларда, Россиянең башка шәһәрләрендә яшәүче татарларны берләштерүче менә шундый бер күпер булып торасыз. Рәхмәт сезнең эшегез өчен. Без инде үз чиратыбызда Төркиядә яшәүче милләттәшләребезгә, татарларыбызга күп сәламнәребезне җиткереп калабыз. Һәм инде сез аларны үзегезнең менә шушы эзләнүләрегез белән, үзегезнең әсәрләрегез белән аларны тагын да дөньяга чыгарырсыз, баетырсыз. Һәм безнең арада беркайчанда элемтәләр суынмасын, киресенчә алар киләчәктә кабат ныгысын дип теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, шакыруыгызга.